Ялтызай балалар ял лагерында имин каникуллар акциясе. Аның максаты балалар арасында электр жарахатлары олану кисету республика программасын гамәлге ашыру. Компания белгечләре бу эшне мәктәпләрдә, мәктәп яны лагерьларында, балалар шифаханәләрендә алып баралар. Шуның нәтиҗәсе буларак республикада ток сугудан зыян күрүчеләр саны елдан ел кими бара. Каникул вакытында балалар алар бик барысында беләсе килә аларның, шуңа күрә алар безнең менә бик куркыныч подстанциялар бар. Аларда беләсез ток бар. Балар менә исегдә анда ток бар. Ә балаларның анда нәрсә бармы икәнен беләсе килә, гел анда керәсе килә. Мен шунда керергә ярамый икәнен без аларга бүген әйтәчәкбез, күрсәтәчәкбез. Электр тогы белән идедә, урамда да сак эш итү кирәк, чөнки ул тормыш көн күрешебездә файдалыгына түгел, куркыныч та була ала. Әкият персонажлары ярдәмендә уен формасында һәм барысына да аңлаешлы итеп шушы хакыйкать җиткерелә. Яшен вакытында күп күрәгәндә нинди саклык чараларын күрергә кирәклеген дә истә тотарга тиеш балалар. Баганаларга, ут әйберләренә якын бармаска, розеткаларга, андый-мондый әйберләргә йогыш куллар белән тотынмаска, яшен вакытында лучше әйберләрне сүндерергә электричествоны. Без өйдә гел шулай итәбез, электричествоны үзем сүндереп куям. Мондый чаралар бик файдалы. Бөтен кешедәген белеп бетермей бит инде, яшь балалар да агым бар. Монда 5-нче отряд самый кичкенәләр. Аларга бик булыша инде бу. Алар менә шундый мультфильм персонажлары, геройлары белән булгач, алар үзләрен тырышалар һәм соклыйлар үзләрен, аңлыйлар. Татарстан Республикасының чоңгы ярышлар һәм биатлон федерациясының спорт сауыктыру үзәге базасындагы Ялтызай лагерында быелгы җәйдә 4 сменада 600-гә якын бала ял итәчәк. Россиядә кино ялы булганга, балалар ялының тематикасы шундый. Малайлар һәм кызлар актерлар, әйдәманнар режиссерлар дип йөртелә. Һәм лагерның һәрбер көне нинди дә булса кинофильмга багышланган. Әтеп бурыч балаларның именлеген тәэмин итү, шул исәптән электр җәрәхәтләре алудан да саклау.